Festival быйыл 3-нче тапкыр үтте. Яшьлек универсал спорт комплексы майданында иртәдән үк җыр моң агылды. Авыл җирекләре һәм мәгариф учрежденияләр коллективлары самавыр кайнатты, табаларда коймак шыжлады. Фестиваль кунакларны шулай каршы алды. Тамашачылар иңлек коймактан авыз итте, үлән шәйләрен чеп хозурланды. Сегодня такой прекрасный праздник. Столько народу собралось. Ярмарка организована, блины, шашлык, песни. Такой ведущий, оригинальный мальчик. Здорово, мы танцуем. Мира, добра вашим семьям. Kulaklarını irkeli, onlar son okuyulu tügellende son hızlanır, onlar son ulguna tügel, her bir derske kuru kıngılav bilen başlanır. Hem mine olmayan neşiktirip beyrem kılıp, şortlık alıp gelgen. Bu otlar beyremi bizim Tatar halkı için şunday diren ihtiramga, diren tarihka iyi bulgan beyrem bekinde. Bek yaratıp geldik, көңіліміз бек көтеріңкі. Фестивальның тантаналы ачылышы якынлашуга бар халык мәйдан уртасына җыелды. Кызлар яландырып тормадылар, җырладылар да, биеделәр дә. Район башлыгы Альберт Хуҗин фестивальне ачып, күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф теләде. Әйдәгез бергәләп булган элекке гореф-гадәтләребезне искә төшереп, атларны, тройкаларны карап, матур иттереп, бүген ял итегәле коймаклар, шашлыклардан авыз итеп, ярмаркалардан әйбер алып, матур иттереп, бергәләп, бер гаиләсемен ял иттек. Ул безнең яшьлекне хәтерләтә. Без әнә шул җырларны җырлап яшәдек бит инде. Һәм бу бәйрәмнең ашынысы белән кадерле, менә дөнья булган гаҗәп, көн саен күңелсезлек хәлләр, ләкин без барыбер яшәргә тиеш. Менә бу бәйрәм музыка, үзебезнең җырлар безнең яшәүчәнлегебезне раслый. Фестивальның иң кульминацион өлеше җигүле атлар парады булгандыр. Әлеге чара башлануын хәбәр итүгә бар халык спорт комплекс мәйданына ашыкты. Парадта авыл җирекләреннән һәм Аргамак ат клубыннан килгән 2 дистәгә якын ат катнашты. Җигүле атлар парадын ат клубының тройкасы башлап җибәрде. Тройкага җигелгән атларның горур кыяфәттә атлап барулары, күңелләрдә милләтебез өчен горурлык та, шундый байлыкларыбыз булуы белән шатлану хисләре дә тудырды. Bu җигелгән атларны һәрбер авылдан килгәч күргәч, Әнгәмәт Маңабаевның яшьлеккә алып кайта җыры, шушы җискырау моңа җыры, булар барсы да күркәмлек һәм мәртәбәсенә мәртәбә. Халыкның үзенең шулай җыелышып килүе, балаларның күп булуы, бу Мөслим районында ялда итә беләләр, эшли дә беләләр дигәнне аңлата. Bütün kılları kirvengенdir. Çünkü bugün bir küp güne atlar geliyor. Alardan jiskıngrav tavuşlar yankırav. Alarda oturgan şu atlarımızdaki atlar kirgen karşılıklardaki obrazlar, hava turuşu, müslümanın yaktı yüzü, halkın mazlık yolu, beyremin müllерге tanzık bulunur. Аударыш уеннарын алып барырга һәм оештырырга Лениногорск районының Алмакай ат утар җитәкчесе Фәрит Набиуллин килгән иде. Ул аударыш уенының татар халкының борынгы уеннарының берсе дип билгеләп үтте. Үзебезнең милли уеныбыз, бурын заманнан үзебезнең бабайлар җыеннарда җыелышып, һәрбер авыл егете иң көчлесе чыккан булган, көрәшкәннәр авылга авыл итеп. И менә шунда инде кем батыр, кем Біріншілік алған, міне аңарға дан болған, аны қызлар да тырышқандар, яратырға, нетірге, зілерге де танышырға. Фестиваль майданында һәр кемгә күңел ачарга мөмкинлек булды. Кемдер парад карады, кемдер шәй эчте. Ат спортын яратучылар ярыш мизгелләрен күзәтте. Шул ук вакытта үзәктә кышкы уеннар дәвам итте. Җыр-моң яратучылар рәхәтләнеп эстрада җырчылары, якташыбыз Азат һәм Алина Кәримовлар чыгышын карады. Монда бәйрәмдә беренче тапкыр атлар искиткеч матур бизәлгән. Салкын булуга карамастан, кеше килгән менә шунысы шаккатыра, имән кеше булмасын дип дигән, үзегез күреп торасыз, бихисап
Матур итеп, тәмле итеп кыймакларын пешереп куйганнар. Казмайында пешкән кыймаклар, ул самоварлар дисең, искиткеч. Барысы да шундый көләч йөзле, рәхәтләнеп, бии ял итәләр. Безнең белән кушылып бергәләп җырлыйлар, микрофоннарны алып, изге матур теләкләрен җиткерәләр. Искитмәле. Фестивальдан алган күңел күтәренкелеге, матур хатирәләр мөслимләр һәм кунаклар күңелендә әле бик озак сакланыр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.